Мен буга ди кеше шундый ук кеше һәм минем дә бәхетле буласым килә. Беренче чиратта төпле, эшчән, әти-әнисен хөрмәт итә торган, гаилә кыйммәтләрен аңлый торган кеше, яхшы юмор хисле һәм тормышны ярата торган кеше булырга тиеш. Күп егетләрнең уйларында гаилә кору түгел, башка уйлар була. Андый егетләр язып та тормасыннар. Мин сагынып киләмсин, мин сагынып киләмсин, ашкына сиңа җаным. Мин сагынып киләмсин, мин сагынып киләмсин, ашкына сиңа җаным. Гади бәхет кирәк миңа, һәрбер кеше өчен булган кебек.